Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Эфирда җырлау тапшыруы һәм аны алып баручы мин Рифат Зарипов. Кул чабыгыз. Бик зур рәхмәт. Инде барлык ханымнарны, апаларны, сеңелләрне үтеп киткән 8 март бәйрәме белән ихлас йөрәктән, чын күңелдән тәбриклибез. Сезгә саулык, сәламәтлек, уңышлар юлдаш булсын. Һәм инде шушы ике гүзәл сулуыбызга егетләр бер көч иттереп кул чабып алыйк әле. Алкышларны жәлләмибез, алкышларны, кулларны чабабыз. Һәм инде шушы җырлау тапшыруның иң главный кешесе, диджей Аюнга көчле алкышлар, дуслар. Ярар, бик рәхмәт, бик зур рәхмәт барыгызга да. Инде күреп торам, елмаешып утырасыз, әзгенә каушауда, куркуда бар шикелле кызларда шундый уялып кына утыралар. Рус әйтмешли, расслабьтесь, бергә матур иттереп уенны башлап җибәрик. Һәм инде баштан танышыйк әле. Кайсыларыгыз, кайсы яктан килгән, кемнәрегез, кем икәнен иң беренче шушы яктан башлап без Филүс брат белән танышыйк әле. Игътибар экраннарга. Филүс Вәлиев, Башкортстан Республикасы Бүздәк районы Туриш авылында туып үскән. Музыка күллиятен тамамлап, Санкт-Петербург җыр һәм бию ансамблендә хезмәт иткән. Хәзер Уфа сәнгать институтында 2нче курста белем ала. Балачактан ук музыкага гашыйк булган. Авыл буйлап концертлар куеп, өйгә тәм-томнар алып кайткан. Филүс музыка яза һәм опера җырчысы булырга хыяллана. Карале, Филүс, мен сиңа шушындый бер сорау бирәм әле. Син инде балачактан ук музыкага шундый кирип киткән шуңган кеше буларак, инде җырлап йөрдем дигәнсең, конфетлар алып кайтадым дигәнсең. Бу бизнеска качан кирип киттең? Ничек булды? Шуның турында сөйлә әле. Бизнес дип әйткәндә, бизнес дип уйламагам мин аны. Әнием җырларга өйрәтте бәләкәй чактан ук, 2 яшьтән ук. Һәм җырларга өйрәнгәч тә күршеләргә авылда бүтән өйләргә кирип җырлаганмын. Алар миңа печеньеларны, конфетларын биреп чыгарып җибәргәннәр инде. Кемдер конфеты да биткәч, печеньесы да биткәч, суган белән төрле ризыклар да биреп җибәргәннәр. Эй, Филүс, безнең язмыш бер тирә булган икән. Минем дә балачак шулай үтте. Ипегә май ягып булса да ашаталар иде. Молодец, уңышлар юлдаш булсын сиңа. Һәм инде без танышу буенча күчәбез чираттагы уенчыбызга. Кайсы яклардан килде микән? Икенче уенчыбыз Алинә. Алинә Гафиятуллина, Аксубай районы Карасу авылыннан. Кияүдә түгел, җырларга пешерергә ярата. Хыялы парашют белән сикерү. Алинә гаиләсен бик ярата һәм начар хәбәрләрдән курка. Аның өчен әнисе үрнәк булып тора. Девизы ялкындай янып яшәргә, җиңәргә, бирешмәскә. Алинә, карале, син теге бик җитди торып торасың, күзләрең генә каядыр янып карап тора. Син минем белән рәхәтләнеп аралаш бүген, уйныйк, шаярыйк, көлик бергә матур иттереп. Мин сиңа шушындый бер сорау бирәм. Инде Аксубай ягыннан без татар эстрадасы инде шундый җырчыбызны кабул итеп, яратып, инде бүтән татар җире милләте белә. Менә ул җырчыбызны син дә беләсең инде. Сезнең аның белән туганлык җепләре, туганлык хисләре юкмы андый? Юк. Юк. Ә син беләсеңме соң мин кем турында сөйләгәнне? Әлбәттә. Кем әле ул? Иркә. Дөрес, Иркә турында сөйләшәдек. Бик зур рәхмәт, танышуыбызга бик шатбыз, җавабыгызны алдык, кисәбезгә салдык, киттек икенче якка. Танышу, без килеп җиттек инде. Безнең җегетләр, кызлар, сезнең янга да. Өченче уенчыбыз Айназ, игътибар экраннарда. Айназ Ахунов, Башкортстан Республикасы Миякә районы Яңа Иле авылыннан. Өйләнмәгән, әлеге вакытта консерваторияның соңгы курсында укый һәм ансамбльдә хезмәт итә. Спорт белән шөгыльләнергә ярата, югалтудан курка. Айназ үзен җаваплы кеше ди һәм үзеннән көчлерәк кешеләрдән үрнәк ала. Айназ, дустым, син анкетыңда булай дигәнсең, үземнән көчлерәк, үземнән шундый дәрәҗәлерәк кешеләрдән үрнәк алам дигәнсең. Кем инде ул синнән көчлерәк, синнән әйбәтрәк кешеләр? Определенный кеше юк. Именно, кеше ошый икән, кеше миңардан әйбәтрәк икән, шуңардан үрнәк алырга тырышам. Менә син урамнан барасың, берәү карап тора, "О, бу вообще шәп, менә мондан үрнәк алырга" дип, шул үтеп киткән кешедән дә аласың. Әйе, нәкъ шулай. Беренче тапкыр күрәм, андый кешене кулым булса да тотып карыйм әле. Молодец. Андый кешеләрдә кирәк, дөрес уйлыйсыңдыр. Һәркем үзенчә яши, үзенчә уйлый. Молодец.
Һәм инде күчәбез. Ей, шундый матур ташлар куйган, инде матур иттереп кенә утырам, мине күрерләр микән дип, безнең чираттагы 4нче уенчыбыз Рәйсә. Игътибар экраннарда. Рәйсә Имамова, Пермь төбәгенең Әтнәгүҗә авылында туып үскән. Милли тикшерү университетында тарихчыга укып чыгып, Казан дәүләт университетында мәдәният һәм сәнгать юнәлеше буенча укырга керә. Билгесезлектән курка. Кумирлары әти-әнисе һәм устазы Мингул Галиев. Рәйсә, кара әле. Синең анкетаңны карагач, тыңлагач, миндә шундый сорау туды. Син үзең тарихчы да, укытучы да, җыр сәнгатенә дә кирип киткәнсең. Синең максатың, теләгең гомумән кем булу? Минем күп областлар дип әйтим инде. Күп өлкәдә? Күп өлкәләр ошый. Дөресрәген әйткәндә, минем аспирантурага алга таба укырга кирип, Алла бирсә, быел магистратураны бетерәм. Кандидат педагогических наук или кандидат культурологических наук булу. Гомумән профессор буласың инде, Алла теләсә тиздән. Алла бирсә. Алла бирсә, бирсен Ходай, һәрберегез дә үзегезнең куйган максатларыгызга ирешеп, яуларга насыйп булсын. Уңышлар телибез сезгә. Рәхмәт бик зур. Уңышлар телибез. Уенда да телибез, тормышта да уңышлар телибез дә. Без инде ниһаять уенны башлыйбыз. Беренче турны инде сез җырлау тапшыруын бәйнә-бәйнә карап барасыздыр. Инде беләсездер хәзер, аңлыйсыздыр. Шуңа күрә мин барыбер дә аңлатып үтәм. Экранда артистлар барлыкка киләчәк. Мин аларны күрмим, чөнки мин артым белән торам экранга. Сез генә күрәчәксез. Бу җырчыны күргәч, урыннан кычкырмыйбыз, аның исемен дә әйтмибез. Белсәгез, кул күтәрәсез дә, аның нинди җыр җырлаганын, яки кемнеңдер тормыш иптәшедер, яки кайсы яктандыр, ничек тә булса миңа аңлатырга тырышасыз. Әгәр мин дөрес әйтәм икән җырчыны, сезгә 10 бал. Аңлашылды? Җип җиңел, гап-гади. Без әзер, сез әзер, Айон әзер. Без башлыйбыз. Экран безгә беренче җырчыбызны. Иң беренче кул синнән булды, Айнас. Нинди җыр җырлый? 1 2 3 Кайсы яктан? Кем ул? Нәрсә эшли? Тарихын сөйләсәгез дә булыр. Арчада укыган педколледжда, педколледжында, баянда да уйный, күп инструментларда уйный. Тагын эшли. Дудкада да уйный. Нервада да уйнамыймы? Белмим ансын. Тагын эшли. Нинди җыры бар аның? Бер җыры бармы билгеле? Клипы бәлки бардыр, бәлки шигырь сөйлидер. Нинди Бу җырымда. Бу җырымны сиңа багышлыйм. Әйт, кайсыгыз белә? Әйе, сиңа бу җырымда йөрәк сине үз итә. Аңладым. Ник аны сразу әйтмисең, Илназ Гарипов дип, шулмы? шул. Илназ Гарипов 10 бал сиңа. Менә бит. Менә укытучының, тарихчы кешенең шулай була инде. Сез дә уялып утырмагыз, әйтим икән, юк икән дип сразу Аксубайларча үзебезчә генә бирешмичә алга барабыз, киттек. Икенче җырчыбызны күрсәтәләр безгә экран. Кул сездән булды. Эшли улайы. Булмый инде булмагач, Аксубайда тумагач. Җырчысы була инде моның, булмый инде булмагач дип. Илсия Бәдретдинова. Әйе. Дөресме? 10 бал алкышлар. 10 бал. Дөрес Илсия Бәдретдинова. Һәм инде экран безгә давай озын-узакка сузмыйча 3нче җырчыбызны күрсәтәле. Синнән булды мин беренче кул. Әйе. Без бит авыл малайлары дип җырлый. Олмайлар дип җырлый. Җырлауга беренчесе ал бар. Ведущий. Фирдус Самаев. Юк, әле ал бара. Менә кайсыгызга икегез әйттегез инде? Минме? Нәкъ шулай. Нишле ятабызсың хәзер? 5 бал бүлеп бирәбез җегетләр. Синесендә үпкәләтәсе килми, сине дә үпкәләтәсе килми. Сезгә 5 бал җегетләр. Бик зур рәхмәт. Алкышлагыз әле үземә. Шатланам бик кул чапсалар. Эй, рәхмәт. Менә бит, ниһаять. Мине дә күрсәттеләр әле. Вәт шатланып киттем дә мин. Уенда инде беренче тур ахырына җиткән икән. Шунарга карамастан, без барыбер беренче турга нәтиҗәләр, балларны билгеләр вакыт җитте. Безнең инде 5 бал иясе Филүс
һәм 10 балл белән безнең Алинәбез. Һәм шулай ук Айназ күпме дип уйлыйсың үзеңдә? 5 балл, дөрес, 5 балл. Һәм инде безнең Рәйсәдә 10 балл. 10 балл. Алкышлар бер-берегезгә, рәхәтләнеп. Куллар шавып утырыйк. Ә без күчәбез икенче турга. Икенче тур безнең шулай ук экран белән бәйле. Монсы әз генә авыррак дисәм дә дөрес булыр, чөнки монда башны ныграк эшләтеп, уйлап, фикерләп, баш ваткычлар да була монда, ребуслар чыгачак экранда. Моны мин дә күрәм, сез дә күрәсез. Ләкин шулай ук кем иң алдан кул күтәреп дөрес җавапны әйтә, шул балл утачак. Аңлашылдымы? Игътибар экраннарга юнәлтәбез. Киттек. Экран күрсәт әле безгә. Ребус бу. Бу ребусны ничек шишәбез? Баш ваткыч. Беренче кул Рәйсәдән. Рәйсә? Бу җиләк булырга тиеш дип уйлыйм. Дөрес уйлыйсың, ялгышмыйсың. Җавап җиләк. Дөрес. 10 балл сиңа. Һәм инде сезгә шулай ук 30 секунд эчендә экранда барлыкка киләчәк 3 сурәтне нәрсә берләштерә икәнен әйтергә кирәк. Карыйбыз. Илюс? Садик. Садик? Балалар бакчасы. Бала. Бала? Балачак. Дөрес, балачак. Молодец, Айназ. 10 балл сиңа. 10 балл. Балачак. Дөрес. Хәзер 3нче сорау экранда танылган клиптан кадр барлыкка киләчәк. Сезгә башкаручының һәм җырның исемен әйтергә кирәк булачак. Киттек, карыйбыз. Алина? Вероника Кузнецова. Ага. Җырның исеме? Җырның исеме Вероника Кузнецова бик дөрес. Менә мин синең янәшәңдә инде. Җырын беләсеңме? Вакыт чыкты дей. Булмады. Вероника Кузнецованың ул синең янда дигән җыры иде, ялгышмасак. Бик дөрес. Ярар, кайфны төшермибез, әле уен алда. 4нче сорау, безнең компьютер сезгә тагын бер ребус әзерләгән, җавапны табабыз. Әйдәгез әйдә, вакыт бара, 30 секунд эчендә генә җавап бирергә, Филүс. Җавап? Карлыган. Молодец, дөрес, карлыган. 10 балл сиңа. Дөрес, 10 балл бирәбез әлбәттә. Дөрес җавапка 10 балл, ни жалко. Экранда барлыкка киләчәк 3 сурәтне нәрсә берләштерә икәнен ачыкларга кирәк. Игътибар. Экранга. Ага. Бакча. Үсемлекләр. Ага. Дөрес инде, дөрес, куркытып та тормыйм. Дөрес уйлыйсың, бакча, молодец. 10 балл сиңа. 10 балл. Менә бит дуслар, инде икенче турның да ахырына килеп җиттек. Барысында диярлек ребусларын да шиштек, җавапларны да алдык. Хәзер инде 2 турга да гомуми баллар ничә балл җыйдыгыз икән? Филүс Валиев 15 балл. Канәгать. Алина Гафиятуллина 10 балл. Айназ 25 балл. Һәм инде Рәйсә Имамова бездә 20 балл. Барыгыз да канәгатьтер бит? Бик әйбәт, бик канәгать. Һәм без сезнең белән бергә 3нче турга аяк басабыз. 3нче турда инде шулай ук сез белгән, сез яратып өлгергән уеннарыбызның берсе. Бу уенда диджей Айон безгә һәрберегезгә өчәр ки уйнатачак, композициялар яңгырый. Сез шуларны тыңлап, игътибар белән дөрес җавап әйтергә тиеш буласыз. Кем башкара һәм җырның исемен? Дөрес җавап 10 балл. Җавап ишетелми икән, баллар булмый. Филүс, ничек кайфлар? Кәйфләр бик яхшы. Кәйфләр әйбәтме? Ярар, бүздәк араларын якын итеп килеп җиттең әймәсен. Шуңа күрә бик әзерләнеп утырасың. Шуңа күрә беренче җырны синнән башлап җибәрәбез һәм игътибар белән тыңлыйбыз.
ишеткәнең бармы? Әлбәттә ишеткәнем бар. Бәлки чакларны искә төшерә бу җыр. Кем әле җырчысы кем? Озак уйлыйбыз, Филүс. Ләкин бәлки җырның исеме? Хатын-кыз инде җыр. Хатын-кыз дөрес, әйе. Мин сиңа тагы да ярдәм итеп әйтәләм, Башкортстан ягыннан икәнен. Бер, Хания Фәрхи. түгел. 2, 3, җавап. Җавап юк. Кем җырлаганын сиңа диджей Айон гына тыңлатачак инде хәзер. Тарала син уйларым еракка, җыр булып яңгырак вакытта. Бу җырчыны беләдер инеңме? Гүзәл Әхмәтова. Гүзәл Әхмәтова, шуннан да Гүзәл Әхмәтованы яратам дигән җыр иде. Ярар, икенче җырчыбызны тыңлыйк әле, бәлки монсын белерсең. Бу дуэт. Әстәгъфируллах. Ну дуэтта җырлый ул әйе? Ну нинди дуэт әйт, нәрсә уйладың, шуны әйт әле. Миниханов. Минниханов дип алай, син исеме белән әйт, пожалуйста, Минниханов дип алай шаярмак. Салават Минниханов дип әйтәсең килгәндер бит. Әйе, Салават. Юк, ул түгел. Менә сикереп биеп җырлый инде ул, менә. Мөнир Рахмаев. Ну, Мунир Рахмаев нинди җыр? 1, 2, 2,5, 3. Җавап. Яшьлек дигән бер. Җавап. Яшьлек белән багы. Кыйгак. Айон, исләрендә калдыртырлык иттереп тыңлатып күрсәт әле. Ишеткәнең юк инде шул Ишеткән җырны. бар. Ни шуны инде. Минниханов Салават дип утыра. Мунир Рахмаев эшләпәләре белән килеп чыгып, бөтен залны дер селкетеп җырлый торган җырчыбыз. Салаватта калышмый. Дөрес әйтәсең, һәм күчәбез 3нче җырны тыңлыйбыз. Ага. Хатын-кыз җырлый. Син прямо экзамендагы шикелле утырасың. Әйдә нәрсә уйлыйсың шуны әйт. Студент бит, студент. Студент. Ну без барыбыз да студентлар инде, тормышта барыбыз да студент дөньялыкта. Нинди җыр? 1, 2, 3. Айон, кунакка чакыр әле син, пожалуйста, Филүсне берәр көннәк. Тыңлат җырлар. Менә хәзер дә тыңлат Берәр үзенә. көнне килеп китмичә булмасын. Әйе. Yarlar falan Ak yavrukta kuzdan yuvala Ağım sular Külli sıman Yaman sulamay bala Менә 3 җырны тыңладык, Филүс. Кайсысына җавап бирдең? Берсенә дә бирә алмадың, әйме? Ярар, борчылма, кәефләрен төшермә. Әле чиратта безнең җырлар, уеннар бар. Алардан Алла берсә бал алырсың. Ә без күчәбез инде Аксубай шибәренә, гүзәленә, Алина янына киләбез. Алина, син күзләреңне йыпылт кына иттереп утырасың. Әллә куркасыңмы? Нәрсәдән? Таный алмам дип. Таный алмам диеп. Борчылма, ник борчылып утырасың? Барысын да таныйсың, барысы да сез ишеткән җырлар, әллә каян теге планетадан килгән җырлар юк. Барысы да үзебез арасындагы җырлар. Игътибар, беренче җырны тыңлыйк әле игътибар белән. Ну, кем җырлый? Кемнәр җырлый? Кайчан җырлыйлар? Ничек җырлыйлар? Әйтмишәрләрсә тутырып бернәк. 1, 2, 3, җавап. Алине, тыңлай кара әле шушы җырны. Алый тәридем, Gönlün terlidim тормыш юлларына үзегенә җитәкләп үтәлидем.
Ишеткәнең барымы? Әйе. Менә монда шуннан да имтихандагы шикелледер инде ул. Үзең теге телевизор карап утырышларда бәлки уйлардыр. Әй, шуны белми инде, ник әйтмәде инде дип. Ләкин монда килеп утыргач авыррак әйме? Үзең җырлауга караганда шулай әйткәнең барымы? Ник шуны белмиләр икән дип. Әйе. Менә шулай үзеңә килеп элеккә шулай. Ярар, кайфны төшермибез, алга барабыз һәм чираттагы җырны тыңлыйбыз. Ага. Ямлы кызлар. Ямлы кызлар, әйе, дөрес әйтәсең. Җырның исеме? Шулар үсә. Җилекләр. Җиләкләр үсә, тагын итәләр үдәле. Әйт инде. Эх, җаным. Әйе, җыры шул. Чәчәкләрне икенче төрле нәрсә дип әйтәләр? Чәчәкләрне. Менә чыгып басасың да, ей каршында. Гөлләр. Ямликәнем белдең, гөлләрен дә инде үсәләрен дә бергә тартып суздык. 10 ук бал бирмим, 5 бал бирсәм ачуланмыйсыңмы? Молодец, алай булса, афәрин. Менә уянып китәбез, Алла теләсә, ахырына булса да Алла бирсә бергәләшеп борчылма. Менә так дибез дә күчәбез 3нче җырга, 3нче җырны тыңлыйк. Татар халык җыры. Дөрес, татар халык җыры. Җидегән шиш. Җидегән чишмә? Җидегән чишмәне чигәл ул? Беләсеңме син ул җырны? Бу җидегән чишмәгә шаганмы? Син Аксубайның үзеннәнме яки авылданмы әле? Авылыннан. Авылдан. Авылда асфальтмы сезнең? Юк. Юк, обычный монда грунтовый гына юлаймы? Менә машина үтеп киткәч нәрсә чыганнан? Тузан. Тузан, әйе. Сездә бәләкәй генә юллармы или олы юллармы? Бәләкәй. Бәләкәй юллармы? Бәләкәй юл булгач булмый инде, Алина. Эх. Алла юлның тузаны. Номасын бит инде мин әйттем. Молодец, олы юлның тузаны. Без ишәдә Әйнде безнең җәмәгать галимнәр бик дөрес әйтәләр. Озак телевизор карап утырсаң зыянга китәдиләр. Шуңа күрә бездә рекламы, сездә 3 минут ял итеп алыгыз. Безнең спонсорыбыз Жужу рестораны. Ул Казанның уникаль ретро-площадкасы. Тыелгысыз уен-көлке, дискотека, тематик вечеринкалар һәм күңелгә хуш танышулар. 24 сәгатьлек кәеф Жужу барда. Корстон 1нче кат. Тулырак мәгълүмат ВКонтакте рәсми төркемендә, Instagram аккаунтында һәм Корстонның официаль сайтында таба аласыз. Ива Мебель талдан үрелгән уникаль кул эшләнмәләре тәкъдим итә. Ива Мебель сайлаган кеше мебель белән бергә уңайлык сайлый. Айназ, ничек хәлләр? Әйбәт. Әйбәт булгач әйбәт инде, шәп була. Айназ, син инде татар эстрадасын гел тыңлыйсыңдыр. Җырларны, җырчыларны. Бу кадәр көне-төне түгел инде, но зирәк тыңлыйм. Күбрәк кемнәрне тыңлыйсың? Ришат Тухватуллин. Ришат Тухватуллин тыңлыйсың. Әйе, Алайса Салават абыйны. Алайса беләсең. Монда барсы да шулар билгеле. Хәзер сиңа җыр тыңлатабыз. Беренче җырны игътибар белән тыңлыйбыз һәм кем икән әйтергә тиеш буласың. Сагыныдым авылымның кырларын. Ну и так далее. Әйе, шул, җырның исеме шулай, сагындым авылым, кем җырлый? Айрат Сафин. Молодец, унмал, дөрес. Менә бит, булганнан бар да була. Бик ошыйдыр ул җыр бер.
Ауылға шуны жырлы қайтам. Шулай мынай. Ай, молодец. Ойрат менә сине хәй ишетсә шатланыр инде. Алла, мине генә тыңлап бер икән бу дияр. Күчәбез Сираттагы җырга. Сарман татар халык жыры. Менә бит, менә белгән кеше менә инде бала. Даже җырны тыңлап та тормады. 1-2 минутсыннан сыра татар халык җыры, Сарман җыры. Дөрес 10 бал синеке. Sarmanı boylarında tiyrekten. Сарман буйларының тирәкләрендә шулайдыр шул. Менә хәзер 3нче җырның ничек булыр микән? Аларны да тыңлап узыйк әле. Min de seni sağına alsam Karama gözlerime Bulup gidip girer mi? Kim җырлый моны? Кем җырлый? Раис Фасихов. Раис Фасихов та җырлый. Дөрес әйтәсең, моны кем җырласа да ярый, чөнки бу халкыбыз тарафыннан яратылып җырлана торган ретро җырларыбызның берсе. Почти халык жыры инде. Почти халык җыры. Молодец, сиңа 10 бал. Казан егетләре. Шулай җыр булып кына килеп кирип торган насыйп булсын һәрберебезгә дә. Һәм без уеныбызны дәвам итәбез, күчәбез. Рәйсә янына. Рәйсә, син дә инде кызыксынасыңдыр җырчылар белән, җырчыларыбызны беләсеңдер, әйме? Белгәнен беләм инде. Белгәнен беләсең, белмәгәне калып тора инде, әйме? Шулай. Һәр вакытта гел җырларны тыңлап утырып булмый. Әйдә әле, алай да сынап карыйк әле үзебезне. Аюн, куй әле безгә. Соңгы вакытта бик популяр парлар инде булар. Рамазановлар булар. Лардырмы белмим, ларларын белмим. Исемнәрнең тым Зәринә белән Кем? Зәринә Мәлул. Зәринә Мәлул, кем Мәлул? Менә мин дә оныттым бит синең белән бергә. Ну, Рамазановларын дөрес әйттең инде син. Җырлары, нинди җырлары бар аларның? Бик популяр. 1 2 3 Искә төшми. Эх. Тыңлап күрсәтә. Рәйсә, борчылма. Менә бит башым бик матур башлаган, ердән битеп кала. Ну, ничава. Әйдә, чираттагы тыңлыйк әле. Бәлки без беләсез. Бәлки шул сүзе яратам үзен. Шулайрак әйе, бу җырны кем җырлый? Нинди җыр бу? Ретро җырмы, автор җырымы, халык җырымы? Бу инде ретро җыр дип әйтсәм дә була инде. Шулай дип әйтсәң дә була, ярый да. Бүген. Буладыр дип уйлыйм. Без алай-булай сорасалар, Рәйсә кушты диярбез инде. Җыры шулай дөрес. Әйт менә, мин сиңа татар халык җырымы, ретро халык җырымы? Шуны сөйләсәң 10 бал синеке. Халык җыры. Молодец, халык җыры. 10 бал. 10 бал синеке. Ярадан үзен, әнә шул сүзен, ярадан үзен. Менә шушы сүзең өчен яратам да инде мин сине. Һәм күчәбез соңгы җырга. Нинди җыр? Кем җырлый? Салават абай Фатхетдинов җырламыймы? Җырлый, ул да җырлый. Нәрсә җырлый ул? Думай, әйдә. Рәйсә, давай. Әйт, ул бал бирәм. Ну, дөрес бит инде Салават абай җырлый дидең. Җырның исеме?
1, 2, 3. Cevap. Ey. Bik matır başlagan İngilizce. Ayıttım. Uzarlarından küyem şu yine Ülkeyin bağırın İşlim sığınede Nişlim sığınede dürüst cevap bir almadım. Ben sana 10 bal vergen bolar idim. No, bir nişlepte bulmay. Salavat abi deyip etkenin için 5 bal verem. Bu da Salavat abiden maksus bulak olsun ali sana. Değil mi? Bek zor rahmet. Mine indi cemaat hazır 3 turgada ballarını aytır vakit kelip jetdi. Tutunubroq o'tirig'iz, kimning necha ball bilganin, balki o'zingiz bilasizdir da endi. Filus Valiyev 15 ball. Alina Gafiyatullina 25 ball. Aynas Axunov 55 ball. Raisa Imamova ko'pmi deb o'ylaysan? 35 ball seni, 35 ball. Endi har biringizda o'zingizning ballarini bildingiz, angladingiz. Ham biz ko'shamiz 4-turga. 4-tur. Bik jingil desek, mında bari tek bizga jırlauki aparatı beylerini ballarini qo'yashaq. Siz o'zingiz azdirlab kelgan, o'zingiz yaratgan, şanınız tenigiz bilan rahatlantirib jırlaytirgan jırni boshqaraga tegish bo'lasiz. Filus, brat, shig'ala, rahimit. Sen bizning jırlauki topshiruğuna, tomoshachilarga, TMTV qarovchilarga nindi jir azirlab kelding ekan. Rais Vasifov repertuarından yarat әлі деген. Bek motor jir azirlab kelgansan, rahatlantirib jırla, biz rahatlanib tinglab o'tiraylik. Rahimit. Rahmat. Varlığını senin bilmesiydi Artalarımdan qarab qalmasam Turağızdan ötep yürmesiydi Yüreğime yalqın salmasam Turağızdan ötep yürmesiydim Yüreğime yalqın salmasam Canımını da sana biriydim Benim kebeksinde yaratsam Tahirdan da artık süyer idim İlk yüzüme seni qaratsam Süyüp olup kilem allarına Yalqınından yanıp güyerim Süygenine hiç de ökünmesin Yarat eli şaşıp süyerim Şiirlerge birge gider idik Gerek deyip eğer sanasam Durmuş yolun süyüp öter
Turmuş yolunu süyüp öter idim Yoldaş edip meni saylasa Süyüp olup kilem allarına Yalqınından yanıp güyerim Süygenine hiç de gelmesin Yarat eli şaşıp süyerim Süygenine hiç de gelmesin Yarat eli şaşıp süyerim Yarat eli şaşıp Süygenine hiç de gelmesin Yarat eli şaşıp süyerim Yarat eli şaşıp süyerim Aferin Filus, aferin. Mana o'sha seni qo'lingni qissirg'ada ez bo'lar hali bo'lsa da. Молодец, bek usta aytirib boshqarding, bek usta aytirib jurlading. Hatto shunday hislarga o'xshab bo'lib ketdik. Men senga shundaygina bir so'rov berayman qisqagina. O'zingning shoshib yaratganing bormi? Shuni aytganda bor. Bormi? No, onday birini söylab bitirib bo'lmaydigan ishtagina qoldiram. Alay bo'luvi bek aybat. Rahimit. Rahmat. No, ali o'rinni borib o'tirsang da bizning apparat bayani o'zi bera shol. Mening maqtovgina narsa tugul. İhtibor ekranlarga qaraymiz necha ball. Mana bek. Menda bilmishigina maqtamaganman ekan, ha? 90 ball. Aybat bit endi. Qanaqatmi? Bek aybat yaxshi. Bek yaxshi, bek aybat. Filus, endi biz Alina, canım, basali, shig'ali biriga. Sen de shulay bizga nindi motorjir azirlab kelding ekan. Men sizga Shulpan Murtazin repertuaridan Par qanotim jirini olib keldim. Par qanotim jiri, bek motorjir Shulpan Murtazini raqatlanib jirlar Alina. Tinglig ali seni. Yaşayısız şadlık sağlık bilen Kükrek sütün bir gananiyim Digizlikte ömür itigizsiz Şılı yakırgan etiyim Yaşayısız şadlık sağlık bilen Kükrek sütün bir gananiyim Digizlikte ömür itigizsiz Şılı yakırgan etiyim Karmında par kanatı var bit Işar ışın oynap sayınıp Bir sevgine bulsa kanatımın Minde yaşar idim kıyınıp Yaşayısız şadlık sağlık bilen Kükrek sütün bir gananiyim Digizlikte ömür itigizsiz Şılı yakırgan etiyim Yaşayısız şadlık sağlık bilen Kükrek sütün bir gananiyim Digizlikte ömür itigizsiz Şılı yakırgan etiyim
негізінде шоуыр келіп ойнап өскенбіз барлық балалардан ынықлардан мұшырыбызны бөлек етеміз яшәгізсіз шатлық саулық білән көкірек сүтін берген әнейім тигізлікте өмір итігізсіз жылы ұят тұрған әтейім яшәгізсіз шатлық саулық білән көкірек сүтін берген әнейім тигізлікте өмір итігізсіз жылы ұят тұрған әтейім яшәгізсіз шатлық саулық білән көкірек сүтін берген әнейім тигізлікте өмір итігізсіз жылы ұят тұрған әтейім яшәгізсіз шатлық саулық білән көкірек сүтін берген әнейім тигізлікте өмір итігізсіз жылы ұят тұрған әтейім яшәгізсіз шатлық саулық білән көкірек сүтін берген әнейім тигізлікте өмір итігізсіз жылы ұят тұрған әтейім тигізлікте өмір итігізсіз жылы ұят тұрған әтейім көкірек сүтін берген әнейім Айх, нинди матур жырлар жырлап сен біздің көңілдерімізге кіріп те орнаштың әліне. Қарады, бик матур жыр, әнкей қар вақытта исән сау болсындар, сау сәлемет болсындар. Алар бізге керек, тірек. Өзің, амин, өзің қарағат мұ бұл жырлар? Иә. Әй, деп әлі қоян айт аласың, рахимет әлі отыр, әлі бет бізге компьютер бәйені де бермеді. Бізге құрметті иптәш, дос, жырлау аппараты bir әлі бізге әтилер әнелер үшін үйіп балларыны. Міне бейт, ялынып, ялварып сұрағаш, біздің компьютерімізді ұрабызмай, әрбір тілек қабыл болып бара, 74 бал, бек матур жырладың, бал да бек матурғына берілділер, бек зор рахмет сеңа жырлауыңа. Әйінді, құрметлі, жырлауы тапшыруын қараушылар, біздер реклама, юғалмағыз. Bizning sponsorimiz Жужу рестораны. Ол Qozonning уникаль ретро-площадкасы. Тыйылгысыз уен күлкі, дискотека, тематик вечеринкалар һәм күңелгә хуш танышулар. 24 сәгатьлек кәеф Жужу барда. Корстон 1-нче кат. Тулырак мәгълүмат ВКонтакте рәсми төркемендә, Instagram аккаунтында һәм Корстонның официаль сайтында таба аласыз. Хөрмәтле тамашачылар, хөрмәтле уенчыларыбыз, инде без киләбез хәзер Айназ янына. Айназ. Нишек? Әзір місі? Гілді әзір. Гілді әзір. Гілді әзір болсаң, рахимет әлі, шығалы береге. Міне, нинди жыр әзірләп келдің? Бір егет гармон сайлай деген жыр. Бик матур жыр, давай гармонны да сайрат, өзің де сайра, жырла, біз сені тыңлап отырабыз. Бейсең де ярый. Будет. Hey! Barmaqları bilen güya garmın tellerin sanıy. Birsin ala birsin kuya bir yegeti garmın sayılay. Garmın sayırı sandı açtay garmın sayırı da sayırı. Dine kiga yalı bir yegeti garmın sayılay. Garmın sayırı sandı açtay garmın sayırı da sayırı. Dine kiga yalı bir yegeti garmın sayılay. Жырламый түзіп боламы құлда гармын болғанда
Tınğına törüp qara seni canım mınğa tulğanda Kanımın sayri sarıdı qaştay germanı sayrer sayray Dini kiyge yalığı yalığı bir yegeti garmın sayılay Garmın sayri sarıdı qaştay germanı sayrer sayray Dini kiyge yalığı yalığı bir yegeti garmın sayılay Kızlar көңелін жілкете гармонар бар маманда Тоқта, тоқта, мендекі Şuşu oyunga kelip, parlaşıp qaytып ketүүчүлөрүбүз да бар. Рахим итегиз достlar, sizde. Кийөө подряд кетти. Garmın sayri sandı qaştay garmın sayri ras sayri Dine kiyge yalığı yalığı bir yegit garmın sayılay Garmın sayri sandı qaştay garmın sayri ras sayri Dine kiyge yalığı yalığı bir yegit garmın sayılay Dine kiyge yalığı yalığı bir yegit garmın sayılay Dine kiyge yalığı yalığı bir yegit garmın sayılay Молодец! Молодец Айнас! Бек зор рахмет, кызлар Kızlar рахим молодец итегиз. onda, kızlar. Oh, kızlar. Kızlar şunday. İх, bizni şakırır mıken deyip oturgan жерден сезіп алды да рахаттандырып шығарды, біргелешіп сахнаны ду кетірдіңіз. Міне мен генә шақ түзіп отырдым. Молодец! Қолыңны қысыған. Бек зор рахмет, молодец. Болдырасың, әфәрин. Шулай ойнап, күліп, жырлап, биіп яшәргә насип болсын. Әлі біздің караокеда сені үпкелетмес, бик зор бал берер. Көтәбіз енді. Аппарат бир әлі бізге. 88 бал. Bu 8'li bir qaşında bitmей тұрған енді. Знак бесконечности. Знак бесконечности бек әйбәт, бек хуп күрәбез. Рәйсә, рәхим итәм, шыға. Матур иттереп киенгән, матур иттереп киенгән, матур жырларды алып келгәнсеңдер әле син безгә. Әйе, татар халык җыры иртәдә генә торам. Гел иртә торасыңмы? Гел иртә торам. Менә гел иртә торсаң жырын да шундый безгә бүләк ит әле.
матур жыр безгә бүләк иттең. Шыннан да бу жыр сиңа туры килеп торадыр. Тумыштан моңлы булдым дигән, тумыштан моңлыдыр син. Әгәр шундый булмасаң, мондай матур җырлар җырламаган да булыр идең. Һәм безнең экран караоке ничә балл куйыр микән шушы моңлы җырыбызга? Рәхим итеп экраннарга карыйбыз. Менә бит 90 балл. Канәгатьмесең? Әлбәттә, инде 90 баллга ничек канәгать булмайсың инде. Син түгел, мин дә шат, сез дә канәгать. Инде ниһаять 4 уенның да ахырына җиттек. Хәзер гомуми барлык уеннарга да нәтиҗә ясыйбыз. Кайсыгызның ничә балл алганын сез инде бәлки эштән санап та баргансыздыр. Әмма дә ләкин мин барыбер аларны әйтеп узарга тиеш булам. 99 балл белән 4нче урында безнең Алина Гафиятуллина. Рәхим ит Алина. 3нче урында 105 балл белән Филус Валиев. Филус, рәхим ит. 2нче урында 125 балл белән Рәйсә Имамова. Рәйсә, чыгып бас әле. Һәм инде 1нче урынны яулаган уенчыбыз безнең 143 балл белән Айнас Ахунов. Рәхим ит, дустым. Бик зур рәхмәт. Менә күрдегезме? Инде шуннан да һәр нәрсәнең башы булган сыман ахырда була. Килеп җиттек. Бер дә борчылмагыз. 2нче, 3нче, 4нче урын алган уенчыларыбызга безнең икенче спонсорыбыз Ива мебель фабрикасыннан махсус сертификатлар белән сезне дә бүләклибез. Рәхим итеп кабул итеп алыгыз әле. Талдан ясалган нык һәм эксклюзив кул эшләнмәләре Ива мебель фабрикасында. Ива мебель экологик чиста продукт һәм кабатланмас дизайн. Фабрика адресы Балтач районы, Янгул авылы. Инде хөрмәтле тамашачылар, хөрмәтле дуслар, безнең 1нче урынга махсус TMTV каналыннан Айнас бу сертификат сиңа тапшырылачак. Бу синең үзеңнең иң яраткан җырыңны бер матур итеп төшертеп, ай буе TMTV каналыннан рәхәтләндереп бөтен тамашачыларга күрсәтү хокукы синең кулыңда яуланган. Һәм инде безне караучыларга, бу алкышлар сиңа, безне караучыларга, сине тыңлаучыларга, безне күрүшләргә бер-ике сүз әйтеп китсәң, без сине игътибар белән тыңлап торабыз. Беренче рәхмәт сүзем әлбәттә TMTV каналына. Зур рәхмәт шундый матур проект оештырган өчен. Икенче рәхмәтем барлык минем өчен җан атып утырган туганнарыма, дусларыма һәм әлбәттә мине таныган, минем өчен җан атып утырган өчен телевизор караучылары. Бик зур рәхмәт. Үзеңә рәхмәт. Рәхмәтеңә рәхмәт. Хөрмәтле дуслар, менә күреп торасыз, безнең уен монда кызык. Уйныйбыз, шаярабыз, көләбез, җырлыйбыз, биебез, барлык эмоцияларны яшермибез. Сезнең дә шушында ук буласыгыз килсә, рәхим итегез. Менә шушы сайтка языгыз, җырларыгызны җибәрегез, фотоларыгызны җибәрегез. Сезне дә күрик әле, бергәләшеп матур итеп җырлау икедә бәйрәм итик. Инде без ахырдан үзебезнең иң матур бер җырны җырлап саубуллашырбыз. Йылдызым, йылдызым, яндырлап күз нурым. Яратасыңмы дейсің син күзіме турып қарап, әмин юри шул сұрауны әйттірәм қабат-қабат. Яратасыңмы дейсің син күзіме турып қарап, әмин юри шул сұрауны әйттірәм қабат-қабат. Яратасыңмы дейсің син жауабын бите білесің, әйтмәсәм дә мин жауапны күзләремнән күрәсің. Яратасыңмы дейсің син жауабын бите білесің, әйтмәсәм дә мин жауапны күзләремнән күрәсің. Яратасыңмы дейсің син күзләрең жауап көтә, минем күздән сөю ташый, күзләр бәхеттән көлә. Яратасыңмы дейсің син күзләрең жауап көтә, минем күздән сөю ташый, күзләр бәхеттән көлә. Күңелемнең түренә язылган синең исем, ә син һаман күзгә карап яратасыңмы дейсең. Күңелемнең түренә язылган синең исем, ә син һаман күзгә карап яратасыңмы дейсең.
mı değilsin sen gözüme durup karap Emin yürü şu sıravını eyttirem kabat kabat Yaratasın mı değilsin sen gözüme durup karap Emin yürü şu sıravını eyttirem kabat kabat Yaratasın mı değilsin sen cevabın biti bilesin Eytmezsem de bir cevaplı gözlerimden gülesin Yaratasın mı değilsin sen cevabın biti bilesin Eytmezsem de bir cevaplı gözlerimden gülesin Rüngelimin türüne yazılgan senin isim Esin hamını küzge qarab yaratasın mı değilsin Rüngelimin türüne yazılgan senin isim Esin hamını küzge qarab yaratasın mı değilsin Esin hamını küzge qarab yaratasın mı değilsin Yaratılıp yaşayıp Jırlauki tapşırığında aşırışırga nasip olsun. Bakın!